Кристиан Диор өзінің бірінші мода йортын 42 yaşında gana şыққан. Біз тегі балашақта яратып қарайтаған Фантомас фильміндағы француз Луи де Финес 50 yaşında gana танылған. Чарльз Әфенді Буковский өзінің бірінші романын 52 yaşında gana yazған. 52 кар. Шыннан? Ешегінде шыннан мен айтам, қойшақта кішіге өз жолын табар үшін тұрмышта бик көп уақыт сарыф етері керек. Вақыт әрәм етіп бермейбіз екен деп айтасың келемі, Ринат? Әйе, шул, әйе. Білмеймін енді, яратып, шын көңілден башқарған іш, ол бар бір әрәм вақыт ұздыру түгіл. Шоң көре, ойлап тұрам әлі, бүгінгі біздің геройыбыз өзінің шынды зор елін тапқан мекен? Мен қалса, бүгінгі қонағыбыздың өткен еліндегі іздері бик тирен, келешектегі еллары ұфықларға кіріп юғала. Әлігі сұрауға жауапны өзі берір деп ойлаймын, коллега. Başımız алайса? Қайырлы сағатта. Кеттік. Bizning so'qmoqlar ertaroq ko'rilmagan bulutsiz yoshlik ilinda birgalab yurilmagan yulduzlarga birga boqib so'lishlar qisilmagan tunlarni o'rtalay yorib barashlar qo'shilmagan o'kinishlar Yaşırın sağışıqına Şabası kile ikevlep Dilli yaşlıkны jiteklep Birgine yalğıştına Ökünüşler tügülle bu Yaşırın sağışıqına Şabası kile ikevlep Dilli yaşlıkны jiteklep Birgine yalğıştına Tükürüp yazmışına Көрішкен бұсыңға қалып Матуршақ ұзғашықына Тұрмыш көгінде бұлытлар Қойырып қойғашқына Қиялыбыз диңгізінде Дауылар қопқан енді Яшілікнің янар шәшәгін Қыраулар соққан енді Ökünüşler tügülle bu Yaşırın sağışıqına Şabası kile ikevlep Dilli yaşlıkны jiteklep Birgine yalğıştına Ökünüşler tügülle bu Yaşırın sağışıqına Şabası kile ikevlep Yaşlıkны jiteklep Birgine yalğıştına Tükürüp yazmışına Birgine yalğıştına Tükürüp yazmışına Tükürüp yazmışına Сәлем, достар. Эфирда қонақ бит шоу. Студияда Ринат Галескер. Венера Аитова. Бүгінгі қонағыбыздың жырларын Салауат Фатхиддинов. Гузель Уразова. Фирдус Темаев. Әнвәр Нурғалиев. Илсия Бадретдинова. Зинира һәм Ризат Рамазановлар. Ойдар Галимов. Рифат Зарипов. Раяз Фасихов. Коллега, мен қалса, бүгінгі әлігі исемлікні бик көп давам етерге Ішке қадір. Мен қалса жеңілдірек кімдер ғаның жырын жырлами деп сұрарға. Шоң көрейінде, әйде
таныштырабыз үзе белән. Автор, башкаручы, композитор, Татарстанның атказанган артисты Айдар Тимербаев. Хәерле көннәр. Хуш килдек, Зайдар абый. Рәхмәт. Композитор дию дөрес түгел инде. Ниндер анда Салих Сайдаевлар алдында алар да композитор булган, мин дә композитор дип утыра алмыйм. Чөнки мин композиторлыкка укымадым. Көйче дисәгез дөресрәк булыр инде. Ләкин инде аңа карамастан меңләгән җырны сызып атып булмый, тамашачы күңеленнән дә, тарих битләреннән дә Айдар абый. Шуңа күрә ачуланмагыз бит әсекле. Иңрек шуннан башлыйк әле. Менә кайсы җырыгызны алма, бөтенесен халык та белә, шундый хитлар. Сез ниндидер хит язу формуласын шишкән кебек. Бармы аның формуласы? Халыкның күңеленә үтеп керсен өчен җыр нинди булырга тиеш сезнең фикерегезчә? Иң беренче мәгънәле булырга тиеш. Мин бөтенесен дә хит дип әйтмәс идем. Аллага шөкер, моторлар да бар инде. Иң төп рольне уйныйдыр дип уйлыйм. Бу җыр язганда ул сүзләр, җыр текстлары инде. Кемнәр белән күбрәк эшлисез, Айдар абый? Айдар Минхаҗев белән әлбәттә иң беренчеләрдән булып эшли башладык инде. Илсияр Иксанова сүзләрне, Нияз Акмалов, Әнгәм Атнабаев, Гөлчәчәк Садретдинова, Эльмира Җәлилова, Ландыш Абдрахманова, Гөлнур Кырбанова. Алар санап китсәң бик күп инде. Роза Хафизова сүзләрне дә бик күп. Күңел көндәлегенә калганбыз икән, әйтегез әле, иң беренче язылган җырны да белеп китик әле, Айдар абый. Ничәнче елда булды бу, хәтерлисезме? Бәлки бу җырның ничек язылганын да хәтерлисездер әле. Ничек язылганын бер лекцияда яздым сүзләрен. Кейін шунда икенче лекция вакытында дәрескә кермичә, аннан соң ул вакытта ук халык артисты иде инде Татарстанның Равил Харисов Мәскәүдән генә кайткан вакыт иде. Ул үзе мине эзләп табып, шул җырны җырлый башлады менә. Зур сәхнәләрдә шуны. Ничәнче ел иде бу һәм нинди җыр? 90-нчы ел Гафу итмә мине дигән. Гафу итмә мине, гафу итмә. Алыштырдым сине башкага. Синең күзләрдән аккан ачы яшьләр. Хәзер үземнең күзләрдән тама. Менә шундый җыр иде ул. Шул вакытта ук икенче җырны Эльмира Җәмәлетдинова, шул Мирас төркеме иде инде ул Равил Харисовның. Шуннан китте инде. Аннан соң әлбәттә Айдар Минхаҗев Айфара группасын төзеде. Аннан соң Айфаралар башланды. Болгар кызлары анда җырлый. Шулай китте. Айдар абый, без бик яхшы беләбез, сез эшмәкәр дә, эшкуар да бит әлееме? Сезнең инде нәсел эшегез булган икмәк пешерү. Бу эшегез нәселдән килә дип беләбез һәм бу сезнең өчен бик мөһим өлкәме? Әманәт булып калган эшме бу сезнең өчен? Элек бу ипи комбинатын дип әйтик инде. Минем әтием җитәкләде 35 ел буе. Ул пенсияга чыккач, 10 елдан соң аны япмакчылар иде, җимермәкчеләр иде. Мин аны белештем дә, мин беренче сатып алып булмый микән моны? Бик кыйммәт түгел генә бәягә саттылар аны миңа, райпод системасыннан мин сатып алдым да. Аннан соң әти әле мәрхүм исән иде. Үземнең Зөфәр абый белән бергә бөтен формаларын, әйберләрен китабадан алып кайтып, алар миңа булыштылар аны күтәреп җибәрергә. Хәзерге чиракта инде бөтенесе чит ил хәбәре дөньялары турында. Менә мин шул пикерендә үстем дисәң дә була инде, яшь вакытта инде. Гел шунда әти янында. Алга таба китеп, Икмәктән тыш Саба районында сезнең искиткеч матур фазандагыз да бар, күптән түгел генә карлыган бакчасы утыртылды дип беләбез. Социаль челтәрдә барысында Айдар әфәнде барысында яктыртып бара. Анда күл дә бар булса кирәк әлеме? Фазында түгел инде. Сез инде аны шулай дип атадык. Теге зур әйтеп әйтәсез. Минем яшьтән хыялым иде. Зур тәрәзәле шундый зур йорт саласым килә иде минем. Яшьтән үк инде. Ул минем хыял. Ансы менә агачтан булсын ул. Менә шундый урысча әйтеп әйткән дә калиброванный бүрәнәдән. Аллага шөкер, ул хыялым, яшьлек хыялым тормышка ашты. Агачлар утыртты мин, Аллага шөкер. 2 малайыбыз бар, Аллага шөкер. Теге ир кешегә куелган бурычны бу дөньядагы дип инде үтәдем кебек инде. Ансы шуннан күлгә килгәндә, шунда без зур итеп күл ясадык. 320 метр озынлыкка. Аның иң киң җире 95 метр. Bütün агачларын кистеп, чистартып, bütün анда шундай 2 метр ярым, 3 метр тирәнлектә ул күл. Анда балыклар да җибәрдек. Һәр узган ел бындый гына иде. Һәр
былайрак булды буга инде. Карыйларына менә 2 гектардан артык карлыган утыртык плантация. Аллага шөкер. Хыялым бар тагын шунда берничә йорт агачтан куярга ял итә торган кешеләр килгәч, мунчалар белән барып чыкса инде, Аллаһ Тәгалә насыйп итсә. Айдар абый, менә хыяллану турында бераз сөйләшеп киттек. Менә кичкенә Айдарны искә төшерергә әле нәрсә белән мавыккан икән ул, нәрсә турында хыяллана иде, бардымы аның хыяллары, барса тормышка ашып биттеме әлеге хыялларның? Алай артык әллә нинди хыяллар юк иде инде минем. Хәзерге хыялга килгәндә, минем иң борчыган сорау, менә яшьләр бөтенсе авылда да һәр күп кеше урысча сөйләшеп йөри. Менә минем 2 ул Казан җегетләре бит инде икесе дә саф татар телендә сөйләшә. Мин алар туганда ук хыялланган идем. Менә аңчыда мин балаларым булса, аларны саф татар телендә сөйләшә торган балалар тәрбияләргә дип. Менә мин шуңа ирештем, Аллага шөкер. Менә хәзер инде безнең тамашачыларыбыз экранга якынрак тартылдылар. Бу бит инде безнең дәүләт дәрәҗәсендә бар кешене борчый торган иң зур проблема. Ничек хәл иттегез сез аны? Моны хәл итер өчен әллә нәрсә кирәк түгел инде. Бары тик өйдә, гаиләдә татарча, саф татарча сөйләшергә кирәк, аралашырга. Менә безнең гаиләдә шундый урысча әйтеп әйткәндә закон. Бернинди урыс сүзләрен катыштырырга ярамый. Менә Айдар абый, сез инде балаларыгызга шундый яхшы тәрбия биргәнсез икән, бу аннан-моннан килгән әйбер түгел. Димәк, сезгә дә үз вакытында шушындый ныклы, дөрес тәрбия биргәннәр. Әти-әнияләрегез турында бераз гына искә алыйк һәм инде алардан сезгә күчкән иң зур, иң төп тормыш дәресләре нинди ул? Гадел булырга, ялганламаска бер вакытта да, кешегә начарлык эшләмәскә, яхшылык күбрәк эшләргә. Үзегезгә кичкенә Айдарга, әгәр дә без тагын әйләнеп кайтсак, сез нинди эш киңәш бирер идегез хәзерге вакытта? Хәзерге күзлектән карап. Тырыш булырга. Мәктәп вакытларына кайтсак, бик каты бирелеп урыс телен өйрәнергә һәм инглиз телен бик каты басым ясап өйрәнергә. Дип әйтим, менә шуны эшлә дип. Без менә шуның хакында уйланган арада сез Айдар абыйның матур җырларын тыңлап алыгыз әле. Кадерлесе идем кадерлемнең бәхетемнән, язмыш көнләште ялгызлыктан, җаным өшегәндә җылы итеп, миңа эндәштең мин җылыга, шундый мохтаҗ идем, арган идем. Йөрәк сагыштан күкрәгеңә, башым куйдым ялгыш, мин генәме, шулай ялгышкан мин җылыга, шундый мохтаҗ идем, арган идем. Йөрәк сагыштан күкрәгеңә, башым куйдым ялгыш, мин генәме, шулай ялгышкан. Кадеремет итеп ят ярлардан аңлауларың, теләп җанымны карашларың, шундый җылы иде эндәшүең. Шундый ягымлы мин җылыга, шундый мохтаҗ идем, арган идем. Йөрәк сагыштан күкрәгеңә, башым куйдым ялгыш, мин генәме, шулай ялгышкан мин җылыга, шундый мохтаҗ идем, арган идем. Йөрәк сагыштан
көкірегіңе. Башым қойдым ялғыш, мен генәме шулай ялғышқан. Сен бүгінде назлы үндәшәсің, тиеш төсле көңіл эрергә. Мин сүзләрдән арган сүзсез генә, кирәк кадеремне белергә. Мин җылыга шундый мохтаҗ идем, арган идем күңел сагыштан күкрәгеңә. Башым қойдым ялгыш, мин генәме шулай ялгышкан. Мин җылыга шундый мохтаҗ идем, арган идем йөрәк сагыштан күкрәгеңә. Башым қойдым ялгыш, мин генәме шулай ялгышкан күкрәгеңә. Башым қойдым ялгыш, мин генәме шулай ялгышкан. Мин генәме шулай ялгышкан. Аның өчен бәлки сине түгел, башканы сөю шатлыктыр. Син әйтәсең мине артык дисең, мин әйтәм аны артык дим. Бу мәхәббәт күптән таныш булган, кагыйдәне гаманы кабатлый. Үзе яратмаган сине сөя, син яраткан сине яратмый. Бу мәхәббәт күптән таныш булган, кагыйдәне гаманы кабатлый. Үзең яратмаган сине сөя, син яраткан сине яратмый. Язмыш белән эш йөрәкне шулай чәкештерә гыйшык юлында. Бу дөньяны төптү кирәк диләр, эш пышмактан тора бу дөнья. Бу мәхәббәт күптән таныш булган, кагыйдәне гаманы кабатлый. Үзең яратмаган сине сөя, син яраткан сине яратмый. Бу мәхәббәт күптән таныш булган, кагыйдәне гаманы кабатлый. Үзең яратмаган сине сөя, син яраткан сине яратмый.
seni yaratmış. Эфирда қонақ бит шоу, біз дәвам етеміз. Студиябызда Татарстанның атқазанған артисті, композитор, автор башқарушы Айдар Темірбаев. Айдар абай, сіз өзіңізні һәр вақытта да тыйнаққына хәвәскәр композитор дип йөртәсез. Менә таләпчән кешемесез. Үзегезгә карата булсынмы ул, сезнең белән иҗат итүче артистларга карата булсынмы, көндәлек тормышта сезнең янәшәдә булган якыннарыгызга карата булсынмы? Бизнес өлкәсендә килгәндә таләпчән булмасаң бер нәрсә дә эшләп булмый. Иҗатка килгәндә дә таләпчән, ләкин таләп итеп кенә менә үз өстемдә утырам да яздым түгел, аны алай язып булмый. Музыка белән җитди мөнәсәбәтләрегез кайчан башланды, Айдар абай? Мин бик ярата идем инде татар җырларын, татар да урыс җырларын да инде. Гомумән иҗатка гашыйк кеше мин шигырьләр дә яратам, шундый нык укырга. Мин студент вакытларында бигрәк күбрәк гашыйк булдым ул шигърияткә. Аннан соң мин күп шагыйрьләр белән дә таныш, якыннан таныш аралашып яшәдем. Бәлкем шуңадыр да инде. Рөстәм Сәрваров килгән шунда. Менә шундый вокальный инструментальный ансамбль белән килгәннәр яна. Шунда бигрәк гашыйк булып калдым мин. Аннан соң абыйдан бер гитара алып кайткан, ул үзенеке инде. Шуннан үзлегемнән өйрәндем гитарда уйнарга. Иҗатыгызга йогынты ясаган менә бер 5 җырчы, музыкантмы, бәлки санап китерсез? Җырчыларга килгәндә минем иҗатыма бик йогынты ясаган дип әйтә алам. Алар урыслар, Владимир Кузьмин, Виктор Цой. Үзебезнең җырчылар арасында мин Зәйнәп апа Фәрхетдиновны яратам, Гүзәл Уразованы. Менә алар иң яраткан ике хатын-кызлар арасыннан матур тавышлы, иң яраткан тавыш аларныкы инде. Салават абый. Бик яхшы, бик яхшы. Гаиләгездә музыкантлар бар идеме, Айдар абый? Әти мәрхүм авыр сфраг җиңел булсын, ул баянда түгел, гармошкада бераз шулай уйнап утырган иде. Шигърияткә килгәндә әнидән килгән дип уйлыйм мин аны. Әни Сез бит әле үзегезнең белемегез буенча режиссер. Менә шушы режиссерлык һөнәре тормышта, продюсерлык эшләрендә ярдәм итәме? Әлбәттә итә инде. Тормыш битендә ул үзе театр. Монда уйнарга да кирәк, шулай бит. Дөресен генә әйтеп әйткәндә. Әлбәттә ул бөтен яктан да ярдәм итә ул. Анда алган белемнәр. Айдар абый, үз талантыгызга ышана башлаганчы күпме вакыт узды? Мин дә хайран җырлар язган идем инде ул вакытта. Миңа бер вакыт әйтте Нәсим абый Акмалов, Нияз абый Акмаловның әкәше. Айдар, син шундый талантлы, син мин әллә ничек алай дип әйтмәм итем, Нәсим абый, әйтмәгез инде алай дип. Юк, син бик талантлы, менә син яз эшләрне, син шунда вообще молодец, син дип шулда беренче тапкыр ул әйтте. Мин дә юк, Нәсим абый, юк инде, алай иде. Шундый читен булды инде миңа шулай дип әйткәчен ничектер. Шундый авыр булды әллә ничек. Һәм аерылышкач, кеше мин уйлап ятам бит инде барыбер. Менә ул нидә калды ничектер. Мин әйтәм, миңа язарга кирәктер миңа инде дип теге. Ганс Сайфуллин әйтте миңа, энем молодец, теге шул гафу итмә дигән җырны. Менә син яз да яз. Барыбер аның бер нәрсәсе була, җимеше дигән шикелле яз, менә ул әйтеп калдырган идем. Менә шул Ганс абыйның шулай дип әйтүе. Менә яшь якта ничек мөһим име шуларны катландырулары? Бик мөһим әйбер. Миңа иҗат процессы бик кызык. Ничек бара ул сезнең? Сизеләме? Менә хәзер килә ул ки, менә хәзер утырырга кирәк, һәм электр баларга кирәк дип барам. Әллә инде көтмәгәндә килеп кагыламы сезгә илһам? Дөресен әйткәндә, хәзер алай бик вакытта юк. Җыр языр өчен тыныч вакыт кирәк. Тыныч дип инде мәшәкатьсез дигәндә эшмәкәр булгач дип әйтим, эшләрем күп булгач, анда бит моннан шалтыраталар, тегесе кирәк, монысы кирәк, моны булай эшләргә кирәк. Документация, лицензиясе,
Sany insan sıysa tegesin anda maşina owatylam anda ya işçi Күнделік Әйе, şu әйе. мәшәкатьләрендә я. ol ondan sonra bir kuller bit bu eybirler oturtu. Әйтергә генә җайлы Әйе. күлләр дип Шуңа күрә яздан күзгә хәтле языла дисәң ел фасылы буенча әйткәндә теге яңгырлар яуганда, бураннар бер кая шундый тынычрак вакытта иҗат итәргә яратам. Шигырьләрне инде матур шигырьләр, матур җыр текстлары иң мөһиме шулар инде. Күңелдән илһам чыгыс кем ул сезнең каян аласыз илһам дип әйтәм мин илһамны күргәнем дә юк. Нәрсә икән дигән шей. Болай әйтәм шаир. Бармы яшь артистлар, танылмаган артистлар, Айдар абый җыр кирәк, җыр язып бирәләр, язылган җырларының берәрсен без җырлыйк әле дип килүчеләр бармы һәм инде андый артистлар белән, андый җырчылар белән Айдар Тимербаев хезмәттәшлек итәме? Мин бит әле үзебезнең бер төркем дигән шикелле менә анда Ризат Синерлар, Рифат Зарипов, Илсия Бәдертдинова, Әнвәр Нургалиев, Фирус Тимаев, Гүзәл Уразовалар менә шул бер косяк дигән шикелле шундыйрак бар бит әле. Аларга да язырга өлгергә кирәк. Ни өчен дигәндә без концертларда куйгалыйбыз алар белән бергәләп инде. Булай яшь җырчыларга килгәндә ну алай итеп әллә кем булып утырасым килми инде. Мөрәҗәгать итсәләр, юк дип әйткәнем юк, тырышам дип шул Аңлашылды. Әле бит үзегезгә дә язырга кирәк җырларны. Әле Үземгә үзегез дә дип- хитлар башкарыр. Үземе дип язган җырны ишетәләр дә шул инде. Менә бик матур җыр язылды ди. Сез карадыгыз да, ага, бу хит 100%, мин моны үзем җырлаячакмын, бу минем иҗатыма бик кирәкле җыр дип уйлап куясыз да, берәрсе килеп чыга да, Айдар абый, бир инде диде, алып китә бу җырны. Шундый җырлар булгалыймы? Рифатта күп инде. Иң ятсызлык кем дип әйтәсе килә җырчылар арасында? Ятсызлары юк инде. Аны Хезмәттәшләр арасында. Иҗатташ. менә Рифатта күп инде менә мин үземә дип язылган җырлар. Nazlı idi senin qarашларың, Qaynar idi senin kuşaklar. Yoktan gına ayrıldı yollar, Sağındıra haman şol şaklar. Biz sanagan yıldızlarla birge, Biz seyelgen şolup ağaçlar. Yürek türlerinde pıskı yana, Seyirlerden kalgan uşaklar. Biz sanagan yıldızlarda birge, Biz seyelgen şolup ağaçlar. Yürek türlerinde pıskı yana, Seyirlerden kalgan uşaklar. Ayga qarım ayda bir yalgızım, Yıldızlarda sürülgen sıman. İkəv birge uzgan sokmaklardan, Seni uylap yalgızım uzam. Biz sanagan yıldızlarla birge, Biz seyelgen şolup ağaçlar. Yürek türlerinde pıskı yana, Seyirlerden kalgan uşaklar. Biz sanagan yıldızlarda birge, Biz seyelgen şolup ağaçlar. Yürek türlerinde pıskı yana, Seyirlerden kalgan uşaklar. Göz aldımda nazlı qarашларың, Göz aldımda nəzik billerin. Ülüşüne tigen kümüşüsin, Bəxtisin hazır kimlərni. Biz sanagan yıldızlarla birge, Biz seyelgen şolup ağaçlar. Yürek türlerinde pıskı yana, Seyirlerden kalgan uşaklar. Biz sanagan yıldızlarda birge, Biz seyelgen şolup ağaçlar. Yürek türlerinde pıskı yana, Seyirlerden kalgan uşaklar. Yürek türlerinde
Эфирда қонақ бит шоу. Бүгінгі қонағымыз автор башқарушы продюсер Татарстанның атқазанған артисті Айдар Темірбаев. Ананың ижатташ достары Татарстанның атқазанған артисті Рифат Зарипов. Динара һәм Резат Рамазановлар. Қош келдіңіз, қадірлі қонақларыбыз. Әйтеп кетегіз әлі, міне тапшырының ең ортасынан оқ күпме жырлары Айдар абайдың сіздің репертуарыңызда һәм инде нишәсе шушы жырларының хит булды деп әйтә аласыз? Айдар абайның жырларын инде біз генә түгел, татар эстрадасында 99% артистлар жырлый, 100% дисәк тә хата булмас. Менә минем үземнең репертуарга килгәндә, минем репертуарда менә әле килгәндә генә санап килдем, ничә жыр барлыгы бар, бөтен жыр авторларны белән бергә. 147 жыр бар. Шуның 90-га якыны Айдар абай Темирбаевның жыры. Башкара менә минем үземнең репертуарда. Күбесе әле аның көйе генә түгел, сүзләре дә аныкы бар жырларда. Вот шул. Менә бит. Бездә килгәндә санадык, Айдар абыйның гына безнең инде теге репертуарыбызда безне сәхнәгә чыгарган кеше, безнең продюсерыбыз дип әйтик инде, иҗадиятибез 112 жыр бар. Әле менә бу яңа программага хәзер Айдар абый тагын 10 жыр язды, шуларны эшләсәк 122 жыр була барлыгы. Субханалла. Ничә уйлыйсыз, ни өчен шулай халыкның күңеленә менә үтеп керә аның җырлары? Нәрсә өчен аны яраталар? Талант инде ул. Худайдан бирелгән талант. Талант ие. Үзенә генә күрә стиле бар дип әйтик инде, мәсәлән, Үзенә генә хас. үзенә генә хас, мәсәлән, Теге башка авторларны үпкәләтеп әйтү түгел. Айдар абайның бик каты шигырьләрдә игътибарлыгы, ул безне дә шунарга өнди, аңлата. Менә игътибар белән карагыз, менә монысын аңлагыз. Шигырьдә шигърият булырга тиеш икәнен аңлата ул безгә барсында. Менә репертуар сайлаганда нинди темаларга басым ясыйсыз һәм инде халыкка нәрсә кирәк дип уйлыйсыз? халыкка әлбәттә төрле җыр булырга тиеш. Айдар абыйның аның үзенең сүзе дәгән бар. Өстәл янына ашарга утырсаң, ашы да, икенче ризыгы да, төрле салатлар, закускалар да булса, мул табын булса, ашарга да рәхәт дип әйтик инде, күзгә дә генә рәхәт, җырдагын шулай ук инде. Бер сорау бар кызыксындырган. Менә яшь йолдызлар дип әйтик инде Айдар абый. Әле танылмаган вакытта продюсер белән эшләре килеп, продюсер канатасына керәләр дә biraz популяр булып китүгә, үзләре канатланып китеп, инде ышына башлыйлар, безгә кирәк түгел, безне ул кулландыгына дигән тавышлар чыгара башлыйлар да, продюсерның ишеген ябышып китәләр. Җырлар да зарланалар һәм араларын үзәләр. Менә мондый ишракларның булганы юкмы? Һәм инде менә мондый ишраклар килеп чыгуга сәбәпләр килеп чыкканы юкмы дип әйтәсе килә. Мәсәлән, Рамазановлар гаиләсе ягыннан, Рифат Зарипов. Булмасы өчен бәлки ярда сөйләштегезме? Рифат ягына килгәндә без аның белән бик якын дуслар, гаилә дуслары да, безнең без талашып, безнең акырышып талашкан юк, без Сугышып кына. Иҗади эштә андай берләр була. Иҗади бәхәс. Иҗади бәхәстә дә булай да без әйткәләшеп түгел, менә сүз көрәштереп утырган шулай гына бар, без бик якын дуслар. Резат белән Зинярга килгәндә мин ниндидер анда контрактлар төзеп, куллар куйды, алай түгел. Алар минем кызым белән улым шикелле, алар минем Резат якын дустым, без гаилә дуслары да. Улым белән кызым шикелле, монда бер Гаилә булып яшисез. Җыртып атырга безнең кагаз юк. Алга таба да шушындый матур мөнәсәбәтләрегезне саклап калуыгызны телибез. Амин. Әйдәгез әле берәр матур җырга да тоталып китик. Әйдәгез. Йыла ак тәңкә тажыгына, җил куйса тирбәлеп азыгына. Мин кердем бакчаңа адашып, гаепле барсын язгына. Ник сайрый юлатып сандугач, чәчкәсен куйганда алмагач. Ник купты мәхәббәт бураны, сөергә хакларым булмагач. Ник сайрый юлатып сандугач, чәчкәсен куйганда алмагач. Ник купты мәхәббәт бураны, сөергә хакларым булмагач.
Рәхмәт булганың өчендә, янымда шушы май кичендә. Туйыласың аған кәләштәй, калды мин шахисләр эчендә. Ник сайрый елатып сандугач, чәчкәсен кыйганда алмагач. Ник купты мәхәббәт бураны, сөяргә хакларым булмагач. Ник сайрый елатып сандугач, чәчкәсен кыйганда алмагач. Ник купты мәхәббәт бураны, сөяргә хакларым булмагач. Булып сарыла жаныма, ак таҗлар бер-берсен узышып. Ничекләр түзәр бу йөрәгем, алмалар пешкәндә тулышып. Ник сайрый елатып сандугач, чәчкәсен кыйганда алмагач. Ник купты мәхәббәт бураны, сөяргә хакларым булмагач. Ник сайрый елатып сандугач, чәчкәсен кыйганда алмагач. Ник купты мәхәббәт бураны, сөяргә хакларым булмагач. Ник купты мәхәббәт бураны, сөяргә хакларым булмагач. Сөяргә хакларым булмагач. Эфирда қонақ бит шоу тапшырубызның иң актив өлешенә килеп җиттек. Уен. Хәзерге мизгелдә Айдар әфәнде сезгә күрсәтәбез бик күп төрле җырчыларның фотосурәтләрен. Сез инде шушы җырчы килеп чыгуга экранда үзегез язган җырны башкарып китәргә тиешсез. 1-3 елына 2 генә юлын һәм инде нәкъ менә шушы җырчы репертуарыннан да битәсе килә. Сезнең шәкертләр ярдәм итсәләр, без бердә каршы түгелбез. Уң кулыгыз, сул кулыгыз ярдәм итә сезгә. Әзерме, киттекме? Башыбыз алайса. 1, 2, 3. Беренче җырчы, беренче фотосурәт, киттек. Салават абый Бик күп Фәтхетдинов. инде җырлары. Әйдә. Менә соңгы сезонда язган тик мотор җыр. Көзгеләргә бакма, Көз җитә дип, сагышларга әле сарылма. Синең язлар минем янымда дип. Минем язлар синең янымда. Миңа калса, бу җыр бик тиздән менә бу кеше репертуарыннан төшеп калып, Рифат Зарифовның репертуарына сикерәчәк. Шуңа тырыша ахры. Киттек икенче җырчы. Әйдәгез, Ризат җавап биреп карары. Әнкәйебез килде яныбызга. Иләребез бүген ямлырак. Өстәлдәге бөтен Шиырына, Киттек алга таба, молодцы, супер. Менә бу кешеләрнең җырларын кемнәр белән икән? Бу үземә генә. Безнекебез тигез яр икән. Тулып Күңелемә, бөтен гомеремә, бәхетләрем булып кал иркем. Ризат бигрәк балкып җибәрде бит. Киттек алга таба. Күзләр бит. Менә бу кешенең җырын кемнәр белә? Мин гомерем үтә дием, алар Көз җитә диләр, Мин чәчләрем агара дим, алар күз китә диләр. Тек. Әргәнтлек алдык. Аха, Шансон. Зөлфәт Зиннуров. Сөйгәнемнең куенында ялтырый алтын тәре. Рәхмәт, бик уңышлы җыр булды. Акбар чемпион. Ага, һәм инде миңа бик ошый. Ага икән, гомер дигәннәре. Бик матур җыр. Халкым минем дә сезнеке битенче. Халкым минем. Халкым минем бар. Әйе, бик күп. Бик күп инде шулай. Бераздан авыр айтабыз. Кем бу? Эх, Айдар, Айдар, халкым бирә кайнар. Кышагыңда кайнардыр синең. Кил яныма кышып, Алыйм әле әле кышып. Эх, сагындым Айдарым минем. Киттек алга таба, белдегез, бик Айдар җиңел. Минхаҗев язды. Әйе, әйе, без беләбез. Әйдәгез әле. Илназ Гарипов.
bir jыр булырга тиеш. Син бит ул, Дөрес. сагындырып килгән ярым. Син бит ул, кабатланмас иркән назым. Син бит ул. Яратканым. Син бит ул, син бит ул. Син бит ул. Мен де хәтерләмәс дигән идем бу җырны. Раис Васыйгов. О, Шул инде, не? yo. Килмә димә, килдә димә, китә димә миңа. Чакырма да мине, булмада. Без күптәннән инде шундый хәлдә. Бер үк күлдә, ике көймәдә. Браво. Афарин. Мотор. Шияттагы җышларыбыз парлы дуэт. Olmazlar. Şəptən түгел. Хәлләр икебезнең дә Сагынабыз, юксынабыз. Тиксез бермибез генә. Үткәннәрне искә алып, айтабыз да көябез. Шул инде. Айдар Галимов. Яраннар. Әнкәйнең яраткан гөлләре. Шулай. Әйбәт, китик атaba. Һәм инде шираттагысы бик авыр фотосурәт һәм бик популяр җырчы. Әйдәгез игътибар белән карыйбыз да тиз генә башыгызга нинди беренче җыр килә, сразу җырлап бирәбез. Иң беренче җыр. Кеше ярына Уйлап кара тагын бер. Синең ярыңа да шулай. Кагылышы табылыр. Кагылма кеше ярына. Уйлап кара тагын бер. Синең ярыңа да шулай. Кагылышы табылыр. Рәхмәт. Афарин, искиткеч. Ким җиңде? Сезне авыр хәлдә калдыру мөмкин түгел, җиңүче әлбәттә Айдар абый Тимербаев. Ура! Әллә шиеп алабызмы? Нишләргә дә белмим, үпкәләп тә йөрим. Әле сиңа, әле үземә. Нигә яшьлек язы күрештереп калды икебезне бары бер генә. Син кайларда җаным, гомер үткән саен, сагынамын сине тагында. Соң булса да күреп, бөтенләйгә диеп, кайтарасым килә яныма. Син кайларда җаным, гомер үткән саен, сагынамын сине тагында. Соң булса да күреп, бөтенләйгә диеп, кайтарасым килә яныма. Бер күрештек бары, ләкин истә калды. Күз алдымнан китми карашың. Эх, нигә без нигә уйламаган бердә йөрәкләрнең ярсы янасы. Син кайларда җаным, гомер үткән саен, сагынамын сине тагында. Соң булса да күреп, бөтенләйгә диеп, кайтарасым килә яныма. Кайларда син бүген күрен, әле күрен булыр иде, бәлки аңлашып. Оныттырылып түгел, әле дә бит күңел, синең янда йөри адашып. Син кайларда җаным, гомер үткән саен, сагынамын сине тагында. Соң булса да күреп, бөтенләйгә диеп, кайтарасым килә яныма. Син кайларда җаным, гомер үткән саен,
бөтенләйгә диеп кайтарасым килә яныма. Соң булса да күреп бөтенләйгә диеп кайтарасым килә яныма. Кайтарасым килә яныма. Эфирда қонақ бет шоу, студияда Ринат Галескер. Хавинер Аитова. Һәм бүгінгі құрметлі қонағыбыз Татарстанның атқазанған артисті, композитор, автор башқаручы Айдар Абы Темирбаев. Біләбіз, әнигізге қарата шыннан да бик игътибарлысыз, инде атна сайын сабаятларына кайтып бересіз. Әнигә килгәндә, әнине безне бик яратабыз дип әйтсәң, ул инде бөтен кешедә шулай ук инде. Әнигез ул нинди? Кайсы ягыз белән сез аңа охшаш дип исәплисез? Bütün яхшы яклар, миндә яхшы яклар булса, бөтенсе дә әни күбрәге менә җылы яклар, менә шундый тыйнаклык, җылылык, Нишкә хисләр менә шул. Но минем әти бераз шундый мужской характерлы, шундый кырысрак, шундый кеше иде. Ләкин ул шул очракта нишкә күңелдә иде инде ул. Әнигез иҗатыгызга карата фикерләрен белдерәме? Яраткан җыры бардыр, бәлки сезнең җырларыгыз арасыннан. Һәм инде хөкемдар ролендә үтәмиме? Улым, менә бу җыр килеп җитмәгән шикелле, менә бу җыр бик матур булган дигән. Юк, әни ул әйберләргә кысылмый. Ай, улым молодец, менә инде молодец син дип, аның бер вакытта да миңа әйткәне юк. Әти әйткәле, шулай. Булдыра ичмасам, минем улым дип. Теге җырларда түгел, беренче эшләсәң инде. Бер яшь вакытта моңланып китәсең бит инде сәлиянда шулай ашалтырам инде. Анда ничә бала инде мал туар бит инде шул суга барырга кирәк, кир җуынды җыярга кирәк бит инде шул мәшәкатьле вакытлары әнинең инде шул мин тегенә шәдер дәрсәдер утырайым, ашап китерә кирәк, бүтән кеше утырырга кирәк бит инде. Давай мыгырдан утырасы түгел, тиз генә ашсыз да китәсе, бик оста булсагыз, сәхнәгә менеп җырлагыз дип. Менә шундый гына теге. Әйтәләр бит әйме, әнкәйләрнең һәр сүзе дуга булып бара дип, бу чып-чын ашык мисал. Җәннәт әниләрнең аяк астында дип тә өстәп куялар әле. Булай әнибезне бик яратабыз, атна сайын кайтабыз, җомга көнне кайтабыз, ял көнне генә китәбез. Мунчалар кереп, бергә тәмлешкләр алып кайтып инде бергә яшибез дип. Атнаның 3 көне монда, 4 көне монда, 3 көне тегендә дигән шикелле. Яни һәр олы яшьтә бит инде, шуңа күрә игътибарны күбрәк бирергә тырышабыз инде. Тормыш иптәшлегез турында сорап китәсем. Тормыш иптәшенә килгәндә, әйтеп кенә китәсем килә, без шуннан да сезнең мөнәсәбәтләрегезгә карап сокланып торабыз һәм инде мәңгелек мәхәббәтнең мисалы кебек сез безнең өчен дә, яшьләр өчен бу бик мөһим, шундый тере мисалларның булуы. Менә күпме еллар яшәп шундый матур мөнәсәбәтләрне саклауның сыры нидә дип исәплисез? Мәхәббәттәдер. Сер төп сире мәхәббәттәдер. Нәрсә соң ул мәхәббәт, Айдар абый? Ну, мәхәббәт гашык булганыгыз бардыр бит. Мәхәббәт. Но кемдер әйтә, узакка бармый бит инде ул ничектер булай. Яшәгән шикелле яшисең дә, менә бер 2-3 көнгә үзем генә эшләр буенча чыгып китсәм, алга. Менә анда сизләй инде соң. Мәхәббәт нәрсә икән, кире яңара дигән. Димәк, мәхәббәт ул сагыну, ул тартылу. Кем ничек аңлый инде? Әйтергә буламы, аның сезнең төп хөкемдарыгыз дип җырларыгызны кемгә иң беренче тапшырасыз? Аны әйтергә була. Гөлнара минем төп хөкемдарым. Иң беренче мин аны язуга, аны чакырып китерәм. Или ул эштән кайткач, әгәр ул бай тыңлый да инде канатланып китсә, мотор булса, аны индикатор шикелле күренә. Айдар абый, бүгенге көндә гаиләдә 2 ул үстерәсез. Нинди сыйфатларны күбрәк тәрбияләргә тырыштыгыз үзегезнең улларыгызда? Һәм инде нинди әтисез гаиләдә? Аны алардан сорарга кирәк инде. Нинди әти икәнемне. Мин дә әйтеп узганымча, алар икесе дә Казан егетләре булуына карамастан саф татарча телдә, үзебезнең телебездә сөйләшәләр, Аллага шөкер. Менә иң уңышлы минем тарафтан эшләнгән шулдыр дип уйлыйм, ләкин ул гына түгел инде, гадел булырга, бер вакытта да алдашмаска, ялганламаска кешене, менә үземнең
иң яратмаган кешеләрем алдакчы кеше, ялганчы кеше һәм мактанчы кеше. Инде хәзер Айдар абый тапшырыбызның иң тәмле өлешенә килеп җиттек. Без моны бик яратабыз. Без аны блиц дип атыйбыз. Без сезгә кыска гына сораулар бирәбез, ә сез аңа кыска итепме, озын итепме җавап бирәсез, ул сездән тора. Иң мөһиме ихлас булырга кирәк. Сез әзерме, Айдар абый? Әзердер инде. Тик әйтегез, беренче сорау, яраткан төсегез. Яшел. Чәчәк. Бик күп чәчәкләрне яратам, алдашырмын дип әйтәм, ромашка. Сезне билгеләүче төп иң яхшы сыйфат. Юмарт. Юмарт. Ә тискәре сыйфат. Тиз кызыгып китүчән. Кешеләрдә булган иң тискәре сыйфатларның кайсыларына сабырлык белән карый аласыз? Ялганчыга карый алмыйм, мактанчыкка карый алмыйм. Ялкауга, хотя ялкау ярар инде. Кул селтәргә була ялкауга. Ялкау. Ярар. Ә кешеләрдә нинди сыйфатны югары бәялисез? Ир-атларда дип әйтик. Тыйнак эшчән, Хатын-кызларда? хатын-кызларда да тыйнак эшчән. Тыйнак эшчән. Бәхетле көн ул Һәр бер биргән көне Аллаһ Тәгаләнең ул бәхет. Чөнки бүген кешесән, иртәгә ул юк, менә уже дөнья бетте инде. Шуңа күрә көнне бу көн бәхетсез дип тора тору. Күзең ачтың, исән-сау, аяңда йөрисең икән, менә ул бәхет. Нидә булса, эш китапны утрауга алу мөмкинлеге булса, нинди китаплар булыр иде бу? Әнгәм Атнабаевны, Хади Тапташны, Марат Кабировны, шундый җыйрыйм да шигырь китапларын, шуларны. Әле тагын берсен монда ишкәдә тәгәрим, бер җиргә яшереп, шул шигырь китапларын өчне генә дисәләр, Билгеләрне укып бетергәннән соң аймалы укырга, мине 4-нче бар әле. бик шәхесләр арасында кемнең белән очрашырга теләр идегез? Виктор Цой белән күрешер идем. Ул һәр исән дә түгел бит инде ул. Сезнең өчен каһарман, герой ул? Күп бала тапкан кеше, күп бала тапкан әни инде. Күп изгелекләр эшләгән кеше, балаларга, иганәчеләр, Үз сүзендә тора белгән кеше, әлбәттә, үз сүзендә тора белгән кеше һәм тәкәббер булмаган. Бик әйбәт. Айдар абый, тормыш шигарегез бармы, девизыгыз? Бәлки алар берничәдер. Балаларыбыз исән-сау булсын, алар гаиләле булып, үзләренең гаиләләрен булып, оныклар сөергә ятсын идем тигезлектә яшәп дигән хыял инде шул. Biz рәхмәт Айдар абый килгәнегез өчен, инде үзегезнең вакытыгызны кызганмыйча, безгә дә вакыт бүлгәнегез өчен дип әйтәсе килә. Алга таба да инде җылы очрашулар насыйп булсын безгә. Амин. Бик зур рәхмәт сезгә. Сезгә, хөрмәтле телевизор караучылар, булганыгыз өчен, безнең иҗатыбызны яратканыгыз өчен, сезгә мине шулай иҗатымны хөрмәт итеп, олылап, шәхес дигән булып чакырганыгыз өчен сезгә бу программаны озын гомерләр телим, озын гомерле булсын бу программабыз һәм үзегезгә дә исәнлек, саулык, барыгызга да исәнлек, саулык. Сау булыгыз. Алга таба да безне матур җырларыгыз белән сөендереп торыгыз. Ә сезнең белән сау булашабыз. Бер атнадан шушы ук вакытта, шушы ук урында очрашырбыз.